Бурайда зур байрам елдәк ырыуы құрыйды. Онда Сақмағыш, Қаридел, Благовещен, Илеш, Нуриман, Дүртүйлі райондары вәкілдері кейілді. Хабарсыбет Гүзәл Ишкенина сюжеті. Өз әнилері Гүзәл. Зурәті кем есімді? Мирас. Карим. Икенсіз нәнә? Фәузия. Бурай авылында яшәүсе Гүзәл һәм Илюс Даутовтар ике ул һәм бер кыз тәрбияләй балалар кескәйдән үк үз ырыуын, нәсел ептәрен белеп үсергә тиеш дигән фикердә улар. Бүген без эшләп килдек яңартып, наоборот, менә 3 балабызны күрсәтеп, астан китә инде без үзебез һәм әти-әниләр линиясы буенча зурәтәйләрне. Әле әлбәттә шәҗәрәгә карап әйтсәк, монда безнең кайсыдыр линия буенча бик күп язылган, кайсы буенчадыр әз. Менә әле балалар белән дә эшләгәндә, не монда бу шул дип тә сорайлар. Шуңа безгә киләчәктә менә шул бүгенге бәйрәм дип әйтәйек инде, яңа эттергеч бирде, киләчәктә дә шулай иттереп әзерләнеп, дәвам итеп әйтергә кирәк. Бүген карап тордык бит инде кайсы бер кешеләр зурәтиләр белән килгәннәр, бездә алар бисә зурәтиләр булып балаларга менә шул шәҗәрәләрне күрсәтеп сүләргә язсын дип уйлар белән яңа энергия алып яшәйбез инде бүгенге көндә. Диана менән Денис Деникеевтар да әсәйләре менән бергә байрамга алма агасын хәтерләткән үзенчәлекле шәҗәрә яһап килгән. Это сестренка Жасмин. Вот это мы. Здесь мама. Это ее брат и братишка. Это дедушка. Это дедушка. У него это двоюродная сестра и брат. Мы сделали родословное дерево. Мы помогали маме с сестренкой, с сестрой. Мы хотим знать свой род. Үз тамырларында өйрәнү кызыклыгына түгел, бик кирәкле лә. Тап ошо максат менән Бурай районында Төньяк Көнбайыш башкортларының беренче йыйыны узгарылды. Гербанда шушы җирдә яшәгән руларның тамгылары төшерелгән. Аларның берсе Илдәк. Ул башкорт халкының Төньяк Көнбатыш төркеменә карый һәм аңа Бурай, Дүртөйле, Илеш, Карайдел, Нуриман, Сакмагыш, Благовещен районнарында урнашкан авыллар керә. Бурай районы хакимияте башлыгы Рушан Гәрәев кунакларды Төньяк Көнбайыш һөйләшендә сәламләне. Бында йыйындар тыуган ерде тамырларны өйрәнүгә зур тәргиз бирә. Бурай районында инде аларның саны бик хисап. Шулай ук район үзәге Бурай авылында Елдәк ырыу вәкилләре яшәй. Бу ырыудан чыккан вәкилләребез бик теремек кешеләр дип әйтергә кирәк. Алар арасында билгеле шәхесләребез Мөслим Марат, шуннан соң художниклар, җырчылар, шуннан язучылар, врачлар, стиль белгечләре, менә шулар арасыннан инде республикада башкорт словарин беренче төзүчеләрнең берсе безнең Касым Ахмеров. Бары тик үз халкының тарихын төптән белгән кешенең генә киләсәге бар. Ошо киләсәк матур һәм якты булган өчен без үзебезнең үткәнебезне мотлак белергә тиешбез. Башкорт тарихы елына арналган сарала мәртәбәле кунактар да катнашты. Элекке безнең башкорт теле ул. Элекке менә булган тел ул нидән бит инде. Йерле халык бит ул. Ушулай һөйләгәндәр әдәби телдән барлыкка килдергәндә ничәптер безнең ниткәндәр. Икенче ыруларында юрматларга һәм башкаларга таянып, менә бу төбәктең ыруларының телен нитмәгәннәр, алмаганнар. Турып калган. Менә мин уйлыймча бу хата булган инде. Менә шул хатаны без бүген төзәтергә кирәк. Аларның телен нигә башкорт теленә индерү кирәк. Белгестәр Елдәктәрде Кыпсак ырыуынан килеп сыгуы хакында бәян итә. Тарихта был бәләкәй ырыу хакында бик аз билдәле. Төньяк Көнбайыш һөйләшен башкорт теленә индерү безнең максат тыюлар. Бындай сараларда артабан балыксы, уран, унлар, каңлы ырыудары yerендә лә үткәрү карала. Гүзәл Ишкенина, Радмир Халидов, Зарима Хисматуллина, Хәбәрдар, Башкортстан.